Hayırlı gün kızlar, isenmisiz? Allah Teala yerden versin işinizde. Nişe konak kileşek bugün. Bir 500 konak bulaşak bizim. Hamle biletler hazırlıyoruz. Kanlı erkek işliyoruz. Hayır. Көрсәтегез әле Сөембикәнең 110 еллык уңаеннан Сөембикә журналын инде матур итеп чыгарганнар. Тарихы да, матур язмышлар да, барысы да Сөембикә. Исәнмесез, мин Лилия булам. Лилия, сез күптән эшләйсезме бу журналда? 11 ел. 11 ел эчендә нинди генә язмышлар белән очрашмагансыз? Бөтен язмышлар бездә инде. Икенче тапкырыбыз булабыз инде билгеләнә. Эльмира, офис менеджер Сөембикәнең. Телефоннарга мин җавап бирәм инде. Языралар, укыйлар һәм дә инде безнең шундый статистика дип әйтәмсең бар. Авылда мәсәлән бер йорт ала икән, урам белән укыйлар. Ул инде журнал буйда ятмый. Журнал урам буйлап йөри, аны укыйлар. Илнур ханым, ничек кәефләр менә бүгенге юбилей алдыннан менә 110 ел журналга шулай бит. Ә сез үзегез ничә ел эшлисез инде бу журналда? Шуның 30 елын. 30 ел. Әйе, эшлисә. Үзеңне бәхетле итеп хис итәсеңме? Мин яраткан шунда эшләдем. Яшькә килдем, бөтен гомерем шунда узды. Һәм ул бик ничек дип әйтим, мәгънәле булып узды. Мин Сөембикәне яратып эшләдем Сөембикәдә. Хәерле көн, Алсу ханым. Хәерле көн. Бәйрәм кәефләре бармы? Бар. Пока эш кәефе әле. Бәйрәм кәефе 1-2 сәгатьтән җитәчәк менә монда залны әзерләп бетергәч. Менә ул безнең ветераннарыбызга дигән урыннар, без аларны билгеләп куябыз. Бүген бу кичәгә Сөембикә журналында күп еллар эшләгән хезмәткәрләрне дә чакыргансыз дип ишеттем. Әйе, безнең хөрмәтле ветераннарыбыз да киләчәк. Без аларга менә монда махсус урыннар әзерләдек. Фаида Азат хатын журналына багышланган күргәзмә эшли. Төрле елларда чыккан журналның тышлык битләре. Менә бу тышлык 1962 елның февраль аенда чыккан. 65 елда Азат хатын космос белән бәйле тышлык. Әмінә 65 елның июль санында матур тормышсызны фотосы. Бұл вакытта кызлар озын чәчле, озын толымлы булганнар. Елмайып фотога төшкән. Сез танысыздар инде. Бу безнең легендар шәшебез Әлфия апа Абзалова. 1977 елның сентябрь саны. Азат хатынның ташлыгында матур ханым, сыер салучы курдаш. Безнең проект иде. Безнең баш мөхәррире Лариса ханым идеясы белән без шунда кайчандыр Азат хатында чыккан яшь кызларны, бу вакытталар яшь кызлар күбесе киргә дә чыкмаганнар әле, изләп табып, барлап, алардан яңадан интервью алып, без аларны яңадан фотога төшереп, журналда биреп бардык. 1 ел дәвамында булды ул проект. Менә мин үземә дә 67 ел тула иде. Безнең балачак бит инде әниләр, апалар менә туганнар башында Азат хатынны укып яшәгән кешеләр. Менә бүген без 110 еллык бәйрәмгә җыелдык. Рәхмәт чакыранга Лариса Николаевна. Чөнки Сөембикә журналистик без Азат хатын канда, Азат хатында төрле кешеләр итсә, гаятьләрендә сетергәннәр. Затлы кешеләрне җир санаклар бит, Айхан Әлфия Абзаловна, врачларны, гаять басып сәйдә ул бик зур нәрсә. Менә мин бер көн телевизорда әйттем, телевизорда. Телевизорны ачсам, центральный каналларны бер авыл кешесендә бер нәрсә сөйләм. Менә мин Сөембикәне бик караштыргалап барам бит инде. Алар молодец, алар не только безнең затлы кешеләр менә анда, алар затлы кешеләр сетерләр. Известный билгеле врачларны сетерләр, билгеле мәктәп директорлары, һәр шул вакытта билгеле аякларны сетерләр. Бер көнне анда язганнар фермерлар турында бер семья турында. Яхшы бит инде шулай. Ул Сөембикә журнал кирәк, чөнки ул Сөембикә журнал татар хатыннарын безнең республикада түгел, бөтен Россия буенча, даже дөнья буенча ул журнал тарала дип уйлыйм мин. Чөнки анда күп кенә бит нәрсә, әле кешеләр турында яшәде, анда ничек ашарга пешергә, ничек кием киергә, ничек татар милләтен сакларга дип анда сөйләр. Шуның өчен без яратабыз журналны. Әлбәттә, бу безнең иң мөһим, иң төп журналыбыз. Чөнки безгә хуҗа, безнең йортта, өйдә, язмышыбызда хуҗа уфатын кызлар, әниләр, әбиләр, аларның иң яраткан журналы бу
şahsen benim üzümün 3 bulan kadın kız bizim ailede şu jurnalını okuyup iskenler Ebiyiz bizden emiyiz men haykeşen kurmuşuktasın ki hemen bizden milli kodunu kadın kızlarımızı terbiyelevşi tüp jurnal bu. Konaklar zalga kiren. Ak balfaklardan, milli kiyimlerden, türlü regionlardan kelgen hanımlar, kızlar Siyimbike jurnalının 110 yıllık юбилей şarasına geldiler. Onlar bizden 11 şekilden 55 regiondan 45 rayon Tatarstан rayonların hem şehirlerinden. Varsa bizden konaklar bile 600'den artık bugün kadın kızımız biri de. Yine bizim Tatar kadın kızlarını üçüncü bütün dünya kurultayı. Şul kurultayının plenarı bilişinden sonra biz var bizde Seydeş Medeniyet Sarayı'na Siyimbikelerinin %10 yıllığın bilgiler bütlerge. Demek şuşunda zor delegatsiyanın şuşu jurnalının beyramına geliyor. Bu köp narsa turunda söyledi. Bu sırada hal değil. Biz buna Siyimbikeler bilen birgeler bilişip işledik. Çünkü 100 yıllığın dedektifi işlegen kazıda. Çünkü Siyimbike o kadın kızlar jurnalı. Siyimbike o kadın kızlar için. Siyimbike kadın kızlar bilen birge. Nasılay bulgandağına bizden jurnal da yaşayacak. Kadın kızlar da çok hürmetli olacak. Jurnalını bit yaratıp okuyuz. Bizden o mektebimizge yazdırıp alırız canı. Hem bir yanda uzun diye makalelerimi bastıram. Siyimbike jurnalını iyilikten bir yarataydı. Tatar kadınlarda kurgatmış Siyimbike jurnalı. Yani şaltıratıp koyar, подписка başlanmış. Bunu unutmadım, Siyimbike yazdırırlar. Şuna yazdırıp çıkaran da Uran bilen yılaşıp şirat kabası okuyorlar. Yani tiraj böyle bu dönes bilen insanlar değil, bu kişi okuyor. Topşuruğu için sahneye jurnalının baş muharriri Larisa Hanım Malikova'nı çağırırız. Halkımızın büyük kompozitorları Sarık Saydaşov, Necip Cihanov eserlerin, Rüstem Yaxin romansların dünya sahnelerinde yankılattığı için Rusya Federasyası'nın ot kazandan Tatarstan'ın kolak artisti, opera şarkıcısı Albina Enver kızı Şahimoratova'da verilir. Ama bu günlerde London'da repetisiyalar uzun sebeple o koyda olmadı. Siyimbike jurnalının en zor bölümüne layık olan ikinci hürmetli hanım, Tatar kadın kızların birleştirü, onların milli anın üstü, Tatar ailesi anın dilin, böyle kadar saklılığa etken hizmetleri için Tatar kadın kızlarının Ak Balfa İçtimai Uyuşması yetkilisi Kadriye Reis kızı İdili Salar. Siyimbike gazetelerin çok
актриsadan исемлеген акылга берләшмәсе белән бергә сөйләп керик, барлык итик. Быел без бу эшне үзебез генә хәл итеп куйдык. Соңгы минутка кадәр ул сер булды. Кадәр рәсмият тынычлыгы кемгә бу инде белмәс дигәч, сер ул дип әйттем. Югалыкта калдым бераз. Кадәр рәсмият. Без шуның белән катнашып сахар кабат итә. Зур эшләр эшлибез. Менә безнең бүләгебез синдикат тәсирен. Мәсьәләбезнең буңа тапшыра торган затлар, кадерле берлекләре булсын дип. Бик рәхәтләнеп сезгә тапшырам. Журналларның берсе, кечкенә яшьтән мәктәптә укыганда, икенче татар гимназиясендә укыганда безнең библиотекада һәрвакыт Сөембикә журналы бар иде. Шуңа күрә гаиләбез белән бергә укыйбыз. Бүген инде үзебезнең мәктәбебездә Сөембикә журналына язылабыз. Татар гаиләсендә һәрберсендә Сөембикә журналы булырга тиештер дип уйлыйм. Һәм Сөембикә журналының командасын чын күңелдән юбилейлары белән котлыйм. Яңадан яңа уңышлар теләп калам. Шагыннан ук яратып укыйм. Безнең янның төпләмәләре бар иде. Кайта Азат хатынны Үзбәкстанда чыга торган Саадат белән аралаштырып, Башкортстанда чыга торган Башкортстан кызы белән аралаштырып укыган вакытлар хәтердә мәктәптә укыган чакта. Сөембикәгә һәм анда эшләүче журналистларга иҗат уңышлары телим. Яңа ачышлар телим. Her вакытта да хатын-кызларның киңәшчесе, серләше, яклаучысы, ахирәте булып калырга язсын. Уйлап калды. Сискәндерә исемә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр эчеп алгач, чыкты да ул тәһәрәтләнеп, кыйбла кайда дип сорап куйды. Беләсеңме, кайда икәнен? Мин аптырап калдым. Белмидем, кайда мәшрик, кайда мәгриб. Икәү фикерләшеп, карап кылдык. Кыйбла шул тарафта булды. Шәмсия ханым, хәерле кич.
Сөембикәнең 110 еллыгы, нәрсә шундый матур итеп үзегезнең шигырыгызны укыдыгыз. Халык сезне тыңлаганда елады да. Менә сез үзегез күңелегез белән нинди хисләр кичердегез? Без менә яши бу дөньяда өлкәнәя шул кадәр акыл күп туплыйбыз ки, һәм безне кайвакыт яшьләр аңлап та бетерми дибез. Әмма Сөембикәне укыган саен мин үземә күпме гыйбрәт алам һәм тормышта бик күп нәрсәләрне әле белмәгәнемне, кешеләрнең язмышларын аңлап бетермәгәнемне ачыклыйм. Сөембикә иң затлы, иң мәртәбәле, монда һич кенә дә ялагайлану юк. Һәм хатын-кызларыбыз өчен генә түгел, гаилә өчен, иратлар өчен, төрле һөнәр ияләре өчен искиткеч сабак алырлык, бер дуга итеп укырлык затлы, мәртәбәле журнал. Һәм сәхнәдән дә әйттем, менә ул безнең хатын-кызларыбыз бит инде без аларны картайган саен алар матурлана гына бара, гүзәлләнә генә бара. Алар икенче төрле гүзәл. Аларның йөзләренә тулы акыллылык чыккан. Сөембикә дә менә шулай. Ул елдан-ел матурлана бара, затлылана бара. Мәңге яшәсен гүзәл Сөембикә димичә һич кенә дә мөмкин түгел. Һәм хезмәт коллективына әлбәттә сабырлыклары өчен ул бит журналны без алып укыйбыз, анда күпме хезмәт кергән чамалап та бетермибез. Фәкать izlənib кенә, үз аякларым белән izlənib, үз кулларым белән язып, үз башымны эшләтеп кенә андый матур журнал эшләргә була. Һәм аны бер генә кеше дә алып бара алмый. Анда шул кадәр матур коллектив җыелган ки, аларга нык сәламәтлек менә, журналыбызга нык сәламәтлек. Рәхмәт сезгә. Сөембикә исән булса, әлбәттә без дә исән булабыз, халкыбыз да исән була. Шул гына. Hem Söymбикә kızları. Söymбикә jurnalının 110 yıllığına bağışlanan beyler şurası şuşunun bile tamam. Sizinle kişi almada Milevşa Kaşakıddinova. Hem İdil Kıyam oldu.